Хайырлы көн, хөрмәтле милләттәшләребез. Татар дөньясына багышланган очрашу урны Казан дигән тапшыруыбызны башлыйбыз. Бүген безнең тапшыруыбызда кунакта Мәскәүдән килгән милләттәшебез, ондагы татар штабы җитәкчесе Рөстәм Фәиз улы Ямалиев. Хайырлы көн, Рөстәм әфәнде. Хайырлы көн. Менә Мәскәүдәге татар штабы нинди юнәлештә эшләр алып бара? Безнең ике максат бар. Ике максат. Беренчесе инде иң кирәклесе, иң шундый без шөгырьләнәбез татар телен сакларга Мәскәүдә. Татар гадәтләрен саклап, фольклорын саклап инде. Менә шул яшьләр белән шуны эшләп барабыз без. Менә бергә җыелып җырлар, татарча җырлыйбыз, бияләр биебез. Менә шундый без эшләп барабыз татар телен бетермәскә, татар телен сакларга Мәскәүдә инде. Менә шулай итеп татар телен яраттырга тырышабыз без. Менә ичләренә, җаннарына керсен өчен менә шулай итеп сөйләшүләр инде менә үзара алар белән шундый. Икенче безнең максат бар инде, без татар яшьләрне үстерергә менә профессия буенча инде врач ул менә силовой структурадан инде кайдан булса да без аны инде карьер буенча үстереп аларга сеңдерәбез. Менә аннан соң сез байыгач, депутат булгач, президент булгач, татар милләткә булышы өчен без сезгә булышабыз, сезне үстерәбез дип шундый фикер белән без алар белән сөйләшәбез инде. Рөстәм әфәнде, менә сез бит җыр биюгә генә әйләнеп кайтмыйсыз, сез тарихчылар белән дә очрашасыз. Һәм халкыбызның тарихын да җиткерәсез аларга. Еш кына Казаннан тарихчыларны чакырасыз, галимнәрне чакырасыз, фәннәр докторлары сездә кунакта була. Булай инде безнең тарихны белергә тиеш. Һәрбер татар үзе горурлык менә иштән шундый менә ничек аны уятырга. Менә шул рух булсын ул, милли кеше булсын ул. Менә шундыйны уятыр өчен безгә тарихны белергә кирәк. Без менә башкортларны чакырабыз. Безнең бер тел, без башкортлар белән бик дус. Аннан соң менә соңгы менә 5-4 ел гына без чакыра башладык, бергә концертлар оештырабыз тюркский халыклар белән. Менә киләләр безгә тюркский халыклар. Менә, например, нагайцы, кумыки, уйгуры. Менә кунакка яшәбез, менә кичләргә яшәбез, концертларга, менә алар безнең белән сөйләшеп утыралар. Менә гел безнең телгә шаганнар, менә карачаевцы, булгары менә. Ул бит менә Мәскәүдә безгә киләчәктә 150 елдан, 200 елдан ул без бергә күп нәрсәләр оешмалар безнең бергә булачак дип без уйлыйбыз. Менә киләсе елга Алла бирса, Татарстанның 100 еллыгы. Татар халкына түгел, гомумән халык сан исәпкә алу. Без бүгенге көндә Россиядә халык саны буенча 2нче урында торабыз. Һәм бик җиңүнең 75 еллыгы. Менә шул уңайдан сезнең нинди эшләр планлаштырыла? Бармы шундый планлаштырган эшләрегез? Ялгышмасам, сез бүгенге очрашуда Бөтен дөнья татар конгрессы милли шурасы рәисе, Татарстан Республикасының премьер-министры урынбасары Басыгазов Шәһрәзиев белән очрашуда шул турыда сөйләштегез. Без бу 100 еллык Татарстанның без аны уже яшьләрдән менә без кушып эшләгән эш ул бармай. Менә ул яшьләр уйлап чыгарган эш, аларның инициатива буенча. Менә ул шундый эшләр, алар ныграк заинтересован, ныграк эшләйләр, анда эшләрдә кызыксыналар да. Шуңар инде менә безнең зур планнар бар. 100 еллыкка, значит, без 100 значимый шундый инде менә күп кеше белә торган, Татарстан белән бәйләнгән шундый мероприятиялар уздырырга исәпләнәбез инде 100 еллыкка. Вот. Аннан соң, значит, бу халык переписендә без аның белән күптән шөгырьләнә башладык. Менә бер еллык безнең бар аксакаллар инде дә. Шулар инде безгә кушалар, без шулар белән киңәш алабыз инде алардан. Менә һәрбер кеше безнең сойларга 20 или 10 кеше. Или племянниклар, или бу күршеләр, или дуслар, ну күбрәк яшьләр инде. Менә кайберсенең браки совместные, да, например, или никахлар. Кайберсе татарча белмей. Но без бу чиракта бер татарны без югалтырга тиеш түгел. Менә һәрбер татарга без аның белән берничә тапкыр сөйләшеп, берничә тапкыр башларына сеңдереп, бу перепискә без бик нык әзерләнә башладык уже 1 ел менә дә. И без аны дәвам итәбез. Но менә безнең бар берничә, значит, Василь Гаязов белән дә сөйләштек. Ул аны аңлый, ничек менә
безнең койбер районнарда обстановка сезнең дә оешмалар бар, а койбер җирдә бу вопрослар авыррак бара. Менә, например, менә ул выделил менә 5 район безгә инде, да, менә Уфа, Оренбург, Пермь, значит, Пермь, Екатеринбург, менә ул Челябе, менә шулда татарлар күп. Но онда әллә нинди фикерләр дә туа. Теге былай жазлайык, без барыбыз да татарлар, без бер милләт, без бергә булырга тиеш, да? Без булдырабыз, без бергә, шулай итеп бу переписта барыбыз да татар дип жазылырга без бик зур эш алып барырга тиеш. Һәрбер кеше көн саен бөтен җанәшә тирә кешеләр белән бу эш алып барырга тиеш менә. Рөстәм әфәнде, менә бүген сезнең очрашу булды. Осыгай Шейх Разиев белән. Нинди тәэсирләр калды сездә? Нәрсә турында сөйләштегез? Без бүген бик зур планнар төзедек инде менә бу значит эшләр турында. Безнең киләсе менә бу җылда бик күп мероприятиялар бергә инде менә. Шуңар инде шуларга планнар төзеп, менә бу выездной да инде менә ул безгә Мәскәүгә безнең штабка инде күптән кунакка килә аның. Безнең штаб нәрсә белән аерылып тора? Менә безнең бит уже 22 ел бездә. Менә күп кеше инде менә үлеп киткәннәр, күп кеше юк инде. Алар безгә максан куеп инде какой-то менә без продолжители татарского национального движения Москвы. Одни из татарского национального движения Москвы, алар без инде, потому что күп кеше үлеп безгә аны калдырдылар. Шуңар мирас итеп, шуңар без татар теленә Мәскәүдә без ответственные. Без шундый үз бездә сизәбез инде шуны. Шуңар инде вот шуны мен Василгә сөйләп инде бүген, шулар кешеләр турында сөйләп инде, никемездә була инде. Шуңар ул менә шулар белән килеп инде, бездә күп академиклар килә, геройлар инде менә, клуб героев менә безнең, значит, менә безнең иртәгә була, значит, офицерское собрание җаңа ел инде. Безнең бик кызык оешма бар, татарская мафия. Шунда иде татарча өйрәнер өчен, шундай уен бар, бик кызык. Менә анда тоже нигәдер кулланмай кеше. Ул бит яшьләргә бик кызык ул менә. Менә шунда алар барып, танышып, и даже берничәсе уже өйләнеп, шунда алар, значит, шунда татар телен беләләр инде, да. Менә. А четверг безнең инде Совет Аксакалов инде подведение шул менә нәрсә без эшләмәдек менә шундай ни инде обязательно инде вәгъдә бирде. Шейләр бишеп китәм дип безгә әйтте. Рөстәм әфәнде, Алла бирсә киләсе елга кулга кул тотынып бергәләп эшләргә язсын. Ходай Тәгалә моның өчен сәламәтлек бирсен. Якынлашып килүче яңа еллар белән сезне. Менә халкыбызга хезмәт иткәнегез өчен, милләтебезне үстергәнегез өчен чын күңелдән рәхмәт сезгә. Исән сау булык, очрашып яшәргә язсын. Яра, исән булыгыз. Очрашу урны Казан тапшыруында кунакта Мәскәүдән килгән милләттәшебез, ондагы татар штабы җитәкчесе Рөстәм Фәйз улы Ямалиев булды. Мин Гөлнар Шәйхи, бүгенгә сезнең белән сау булашам.